Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр! Тапшыруны башлап, экраннар алдына Новоспасская районы Красное поселогында гомер сөрүче, үзенең 60 яшьлек юбилейлы тулган көнен каршы алучы мөхтәрәм милләттәшебез Имангулова Розалия Умяровнаны чакырып алам. Күркәм юбилее белән чын күңелдән аны яраткан тормыш иптәше, сөекле әниләрен, кадерле әбиләре, газиз кардәшләрен, тормыш иптәше Равил, кызлары Эльвира, Гүзәл, кияве Хамза, аныгы Сабир, улы Ринат, килене Юлия, аныгы Кәрим, абысы Рамил гаиләсе белән, абысы Рәшид, тормыш иптәше Ирина, сеңлесе Галия гаиләсе белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Ульяновск өлкәсе Николаевка районы Курмаевка авылында Янгазовлар гаиләсе, әбиебез Рушания, бабабыз Өмәрнең 2 улларыннан соң көтеп алынган, яраткан кызлары булып, безнең газиз әниебез якты дөньяга туган. Әниебез төпчек түгел, анардан соң әле сеңлесе Галия да якты дөньяга аваз салган. Күп балалы, тату, эш сөйшән гаиләдә үсеп, кадерле хатыным төрле яктан да булган һәм уңган булып җитешә. Мәктәпне тәмамлап, Кузнецк шәһәренең аяк кием тегү фабрикасында хезмәт юлын башлап җибәрә. Җәй көне аларның авылларына Үзбекистан Республикасыннан биек, төз, яшь, батыр егет кунакка кайта. Бу әлбәттә мин идем. Беренче караштан ук кадерлемә гашыйк булдым, дип яза хатта Равил абый. 1985 елда гомерлеккә аны яр итеп Зарбдар шәһәренә күчеп киттек. Кояшлы һәм җылы Үзбекистанда безнең 2 кызыбыз Эльвира һәм Гүзәл тудылар. Барыбер туган яклар үзләренә тартты. Шуңа да 1992 елда Россиягә күчеп кайту карарын кабул иттек. Беренче вакытта биредә бик авыр булды. Тик безгә бар яклап та туганнар ярдәм итте. 1993 елда нәсел дәвамчыбыз улыбыз Ринат та туып, гаиләбезне тагы да бәхетле кылды. Менә инде сизелми дә, быелгысы елның июль аенда бергә яшәвебезгә сөеклем 39 ел тула. Билгеле, бу күп вакыт. Бер-беребез өчен терәк булып яшәгәнгә, без Аллага шөкер бар авырлыкларны да җиңеп чыктык. Алда да Раббым, бар канатыбыз кайрылмасын. Бергә булып, алтын һәм бриллиант туйларны да каршылый әле. Әткәебезнең сүзен дәвам итеп, без иң беренчедән аларга икесенә дә рәхмәт сүзләре әйтүдән башлар идек. Әти-әниебез янәшәбездә булып, безгә үз мәхәббәтләрен һәм вакытларын кызганмаганга, без бәхетле үстек. Алар безгә тиешле тәрбия, белем бирә алдылар. Барыбызны да эштән курыкмаска, хезмәтне сөергә өйрәттеләр. Аларның тырышлыгы аркасында без тату, бердәм гаиләдә үстек. Әнкәй бүген ялда булса да бер кайчанда тик тора белми. Аның йорт тулы кош-корт, мал-туар, берничә сыер тотуы гына да сокландыра. Бу бит билгеле авыр эш. Аның уңган куллары тынгы белмәгәнен, матур итеп бакчада үсеп торган чәчәкләре, гөлләре, җиләк-җимешләре дә дәлилли. Ә инде бар эшендә дә әткәебез иң беренче ярдәмчесе. Аллаһ Субханәһу ва Тәгаләгә без чиксез рәхмәтле әниебезне безгә бүләк иткәненә. Әле ярый син тугансың да, безнең әни булгансың. Юбилеең котлы булсын, кадерлебез. 1000 яшә. Без сине нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Бүген кадерле сеңелебез, яраткан апам, без дә читтә калмыйча сине гомер тантанаң белән котлыйбыз. Без бер туганнар бердәм була алуыбызга билгеле әти-әнигә бурычлы. Әле ярый син бар апам. Сердәшем, ярдәмчем, киңәшчем. Без бер-беребезне бер сүздән аңлашып, һәр вакыт бердәм булып яшибез. Алда да, гел янәшәмдә булса идең. Синең хөрмәтең, мәрхәмәтең, җылылыгың, әнидә ягымлы карашың, төпле сүзең барыбызга да җитә акыллым. Без сиңа саулык кына телибез. Гел дә тату булып, туганлык җебен өзмичә матур яшигәле. Әни безгә тормыш бүләк иткән. Балам диеп назлап үстергән. Кечкенәдән биргән киңәшләре китми әле һаман күңелемнән. Әниләрнең изге догасында үтә озын еллар арасы. Аклап аның изге фатихасын безгә әле алыга барасы. Кирәк чакта орышты да безне, мактады да кирәк чагында. Тыйып яшибез әниебез җылысын, чәчәк атып яшьлек таңында. Киләчәккә безгә ишек ачты, кулга биреп алтын аскычын. Бергәләшеп, гаилә учагында без үрәбез тормыш баскычын. Әниебезгә чиксез бәхет телибез, кайгы күрми озак яшәсен, язгы кояш кебек нурлар сипсен.
жәйге яшын булып яшнәсен. Хөрмәтле Розалия Омаровна, юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләк бары сезнең өчен генә яңгырый. Bizge her balana rəncimə Kütkəndə qaytmasak, tirməsək sinin qullarına Jili davalı dinmədi tırmışda Bulğanığa sin haman yenəşə Min rəhmət barısı işində Min yaşa Nikayem min yaşa Jili davalı dinmədi tırmışda Bulğanığa sin haman yenəşə Min rəhmət barısı işində Min yaşa Nikayem min yaşa Üstürdün naz bilen Ürettin gel uңай sıfatqa Ынтылмай Birgen her kеңешің Кім болып қайларда тұрсақта Жили дауалы тимәді тұрмышта Булғанға син хаман енәшә Min rəhmət barısı işində Min yaşa ənkəyim, min yaşa Rəhmət barısı işində Min yaşa nikayem min yaşa Jili davalı dinmədi tırmışda Bulğanğa sin haman yenəşə Min rəhmət barısı işində Min yaşa nikayem min yaşa Min rəhmət barısı